Сәлем достар. Видео монологтың бірінші сығарылышында Хусейн Ахметов есіміндегі Башқұрт дәулет филармониясы солисі, Башқұртстан Республикасының халық артисі, Ресей Федерацияның атқаланған артисі, Салават Юлаев есіміндегі дәулет премия лауреаты Азат Айытқұлов, Башқұрт халық күйі Шафиқ. Бұл күйдің есімі Шафиқ деп атала. Бұл Шафиқ күйін мен бек ұзақ үйрендім. Ол үйрену несін ұзақ болды. Мына несектір философияны деп айтайын, нендейдір бір орнын бек аңдай бете алмай азапландым. Башқұртша айтканда уәзінет идәрмінде әрбір күйдің өзінің бір әрбір күй дәрекеші көк. Өзінің yüzü бола, өзінің аурахы бола, өзінің сәліклі бола. Шуға үйреніріп, мәтәм шулай деп әтленем, үйрене алмайым деп юлай іш болды ішқа әткенім. Ол меңа Ешқалы Ділмұхамедовтың
үс түрлі, үс вақытта язылған ошы Шафиқ күйінің язмаһын берді. Шул язманы мен бір ай ярымдан ашу тыңлап жүрдім. Машинала йөргәндә, өйдә йөргәндә. Шунан йөреп тыңлап йөреп, шундай тыңлаган вакытта аптырайым битендә. Ишкалил атай шул көйде үс тапкыр язган, үс вакытта язылган, үс төрле. Мен шуга тәүдә аптыраным. Шунан азактан аңланым, кеше яше улыгайган хайын тормышка карашы да үзгәрә, фәлсәфәви карай башлай дөньяга. Менә шул кешенең уйнавында ла күренә. Шулай итеп, бұл көйді мен үземді киттім, үзләштердім дип әйтә алам. Ол көйді мен бәләкәйдән ишеткәнем бар, Сөләйман агай Абдуллинның башкаруында ишеткәнем бар, Мөхәммәтҗан агай Кадакбаев башкаруында ишеткәнем бар. Менә радионан да менә төрле кешеләрнең башкаруында яңгырап торды. Ләкин тота килеп кенә уйнардай көй түгел. Ул үзенә күрә бик катмарлы. Шунан юлай эш булды эштән тарихын һораным. Тарихы ничек? Чөнки төрле ердә төрлесе языла, төрле источникларда. Аның варианты буенча Шафиқ дигән кеше, фамилияһы Ишемгулов булырга тиеш. Уна хәзерге Хакмар елгаһының түбәнге агымында яшәгән. Миндә авылда яшәгәндер. Һунарчы булган. Уңышлы һунарчы булган. Көнсөл кешеләрдә булган инде. Шул нахакка һүз әйтеп, ялу язып инде хөргөнгә ибәрттергәннәр. Көнсөл кешеләр. 5 яшьлек малай калган. Хөргөндә бер 20 ел булгандан һуң малай дурагас барып тапкан атаһын. Иркутскида. Ул баруга Шафиқ бик картайган булган инде. Картаймаган хәлдә лә ул хәлһезләнгән, хөргөн битендә. Шуан атай, мен һине алырга килдем, айда кайттык дип әйткән. Шунан үзенең хәлен аңлагандыр инде, мен кайтып бит алмайм дигән. Шуан ошо көйдө йырлаган. Нашул көй. Тарихы шулай. Башка источникларда ла мен укыганым бар, төрлесәрәк килә аның тарихы. Миңа ошо варианты нык охшай. Көйдө өйрәнергә мөмкин, әлбәттә, нотанан да өйрәнергә мөмкин. Кайбер көйләрдә еңел генә лә өйрәнергә мөмкин. Менә мин уйнаган көйләрнең күбеһе филармониялар эшләгән дәврдә төрле йырчыларны йырлаткан вакытта, ана гастрольләрдә одак йөрүең битендә йырлатып, одак өйрәнәһең көйдө үзенә күрә көй һеңә, шулай итеп. Шундай көйләр минең репертуарда. Менә нидә сәнгать училищеһендә укыганда атагай мәрхүм миңа шаһибәрәк көйен биргәйне. Уйнарга өйрән дип. Мен шул көйдө так өйрәнә алмадым. Менә әллә ишеткәнем бар. Менә Шафиқ кебек шундай ниндәйдер бер ни аңлап бит алмайм. Ул уйнарга ла була, тота килеп уйнарга мөмкин. Ул уен түгел. Аның көйдең истәлеген аңлап мына йөрәк аша үткәреп кенә уйнарга мөмкин. Шул вакытта гына ул тамашасыга барып бетә. Шул вакытта гына мен, мәсәлән, уйнаган вакытта көйдө мына эс бушап кала. Проблемалар бәләкәсәйеп кала, мен тормышка икенче төрле карай башлайм. Ничектер менә уйнаган вакытта күз алдынан үтә, төрле вакыйгалар үтә. Яраткан элекке тугандар, арвахлар искә төшә. Ниндәйдер хәл вакыйгалар искә төшә. Ләкин бер вакытта насар хәл вакыйгалар искә төшмәй. Һәр вакыт һәйбәт,
күңелдә ятып калган, күңелдә һәйбәт итеп истәлек булган вакыйгалар искә төшә.